Китапта республика халкының бүйүк жеңүүгө кирткен зур үлүшү турунда бой тарихи материал тупланган. Ул киң котлам окуучуларга, лекин биринчи чиратта еш буунга адресланган. Китапка Нурлат району тыл кызматчыларынын исим фамилиялары да киртилген. Содержит эта книга не только какую-то... Китапта статистикадан тыш Татарстанның сугыш жылларында зур үлүш киртүүгүн рослоочу кызыклы фотоматериаллар, афишалар орун алган. Татарстан фронтка 10 миллион сумга кыска туннар, итеклер, толоплар жиберген. Республика бу жеңүүгө бик зур үлүш кирткен деп айтерге була. Первые годы войны. Тантаналы чарадан Нурдатларга 22 китап тапшырылды. Алар район мектеп китапханалары киштелеринде урун алачак. Әлеге басма яңартылган окуу-укутуу программаларын түзүү үчүн нигиз болуп тора. Китапта шулай ук QR код көрсөтүлгөн. Нәк менә аның буенча өстәмә мәгълүмат алырга мөмкин. Китапның әһәмияте билгеле бик зур дип уйлыйм мин. Әле ачмаган, карамаган. Ләкин бит инде безнең мәктәпләрдә хәзер ватанпәрвәрлек хисен тәрбияләүгә зур урын, зур өстенлек бирелә. Һәм музейга бик зур, бик әһәмиятле бүлек. Они должны быть обязательно дойти до каждого ученика. Каждый ученик должен будет ознакомиться с этой книжкой. Это наша память, это наша слава. И, конечно же, за этим следит и наше будущее. Чарада күргәзмә дә оештырылган иде. Анда катнашучылар Татарстанның бүйүк җиңүгә керткән өлешен раслаучы архив документларының күчермәләре белән таныштылар.